Сәлем дуслар, сіз Шаян ТВ телеканалында түйме тапшыруын қарайсыз. Мен Рузәл Ахмадиев, аның алып барушысы яқшы кайф музыкаль эрудиция һәм түймеге тиз басу тапшыруыбызда жеңу кетірешек. Әйдегіз командалар белән танышабыз һәм беренче командада татарларда бик танылган жигит, халкыбызның музыкасын, музыка традицияләрен байытучы яңа көйләр белән генә түгел һәм гомумән үзенең алымнары белән дә һәм аны югары дәрәҗәдә, профессиональ дәрәҗәдә башкаручы Рашид Вахапов фестивальның җиңүчесе Азат Абитов. Ой, рәхмәт. Аның янәшәсендә Сейлән телевизион фестиваленең ярым финалисты Эмилия Галимҗанова. Сәлам! Икенче команда белән танышабыз. Инде безгә таныш көйләрне, җырларны да ул үзенчәлекле итеп, аһәңле итеп, ихлас, эшкерсез итеп башкарса күңелләр эреп китә инде. Шулай ук Рашид Вахапов исемендәге фестивальнең җиңүчесе әле ул гына да түгел. Азат Абитовның хатыны хәләл җифетте Гөлсирин Абдуллина. Рәхмәт. Аның янәшәсендә шулай ук Сейлән фестиваленең ярым финалисты Залина Ибрахимова. Залина, сәлам. Инде дуслар, менә шундый командалар белән без уеныбызны башлыйбыз. Һәрбер артист өчен, җырчы өчен халыкның фикере бик тә мөһим. Хәзер инде без менә халык нәрсә дигән дип аталган турга күчәбез. Әлеге турда без реаль клиплар астындагы реаль комментарийларын сезгә күрсәтәчәкбез. Катнашучылар сезгә инде комментарийларга багып, карап, шулай әлеге дөрес җавапны әйтергә кирәк булыр. Әйдәгез, башлап карыйк, Аллага тапшырдык. Беренче комментарийга күз салабыз, игътибар белән. Я сперва тоже не понял этот клип, потом понял этот прикол просто. Моның буенча бик авыр дөресен әйткәндә. Әйдәгез икенчесен ачабыз. Әйдәгез икенчесен ачабыз. Клип турында әйтеп була. Вот татарларның айрыша. А мне кажется, что намного лучше, чем Галкин. Анда инде без буш урын калдырдык, анда исеме башкаручының. Шуңа күрә ул анда бушлык. Надо знать татарский язык. Его юмор на татарском такой смешной, что не говорите о талантище, как он танцует, а разговорный жанр и поет на все руки мастер. Не страшно әнекәем вроде Сингалкиннан моложе. Пугачева кортайган сайын яшерәкне ярата. Балаларым, рәхмәт сезгә шундый матур генә йырлыйсыз. Вы супер. Мен аңладым, бұл Данир Сабиров, Венера Хатовна белән, скорее всего, клиплары бар аларның. Венера Ганеева дип җырлый ул анда. Бу клипны кайтып җентекләп карап чыгарга икән, бигрәк күп таныш сүзләр чагыла. Инде җәмәгать дәвам итәбез һәм безнең икенче биремдә безнең беренче комментарийны әйдәгез игътибар белән укыйбыз һәм монда нәрсә яздылар икән. Очень хороший клип и песня, бабуля классная, на 3.55, смех ее огонь. Әгәр дөрес җавап бирмәсәк, Бернәрсә бер куркыныч түгел, сезгә минуслар китмәячәк. уйлар бармы? Гөлсирин, сез бигрәк каты уйлыйсыз бугай. Мин клипларны искә төшерү утырам әле, берсенә искә төшмим. Әйтеп карыйм. Гүзәлем белән Сават Миниханов, аларның әби белән бабай белән шундый матур клиплары бар, янда бик кызыклы әби бар. Бәлки шуның турындадыр. Җырның исемен дә әйтергә кирәкме? Бәйбәт булыр әйтсәгез. Аларның күп җырлары, конечно. Әйт әле менә. Менә иң беренче Ай-яй-яй дигән җыр бугай. Ай-яй-яй. Салават Миниханов, ай-яй-яй, Гүзәлем белән бергә.
Әйе, әфәрин бірінші комментарийдан білді. Зіреге гіне отырмай, ол күні түні телефонда. Әйе. Шулай ма? Нәтижесі бар. Ашуны шығарып. Әйе. Үшінші жыр һәм ондағы комментарийларını оқимыз. Айдагыз. Очень неординарный клип для татаро-башкирской эстрады получился. Всем создателям и участникам Афарин Браво. Приятно видеть в новом инновационном роботизированном образе. Супер. Прям балдю. Такую мы еще не видели. Песню изначально хейтили, но с клипом она зазвучала по-другому. И специально для хейтеров эта песня с приколом, посылом. Лидер. Роботизированный. Инновационный роботизированный лидер. Образ инновационный. Innovation. Біздің Андай клип. хакимиятны бекер атқан сөздері. Татар-башкирский әлі де. Татар-башкирский деген әйе. Башқұрт хатын қыз Қазақстанда жырлай. Деп аңлай менден. Ғадети көрініш. Әйе. Бәлки. Ләкин ол башкирден түгел деп білем. Ага, бұл бетінде комментарий. Ларғына әйдегі секенші комментарий ашық. Комментарий бетінде дұрыс алмасқа может. Әйе, супер клип. Молодцы. Постарались на славу. Всегда на самом высоком уровне. Особенно мне здесь понравился раскрепощенный, с юмором, красиво танцует. И, конечно, команда хороша. На позитиве классно танцует. Очень эффектно упала с неба. И самое главное, это наши вкуснейшие татарские пироги. Аппетитные. Вкуснейшие татарские пироги. Бәліш бар. Мин бәліш. Бәліш. Жауап қабыл. Үшінші комментарийінде біз ошабыз, шулайда һәм оқимыз. Хочу бәліш теперь. Домохозяйка отожгла клип необычный, марсианский. Уйлаған Демек, жауап қабыл. Екінші. Неге айтма? Гүзел Уразова. Гүзел Уразова, айы. Хамилдар Хакимов. Ендішеді. Уйлаған едім мен. Әйтірге керек, Гүлсирин әйтірге керек. Қоя енді. Демеге басып, әйе. Ойлағанна. Дәшкән буласың, яңа көн туган сайын. Бәлеш тыктым дип үртисең, шәләми сыйырмайын. Көндердә тора өстәрен без күргән бәлешеңне. Санагыр туеп уянам, ни бәлеш юк, ни үзе. Мен үшін бәлки шуңа күрә язганнардыр. Башкирская домохозяйка булганга бәлки шулай язгандыр клипларда. Әйе, булай Гүзел Уразова Барда районынан дип беләм. Әйе, Бардадан, әйе. Исәп туры икән. Сухую дип атала инде мондай шаракта 7-0 әлеге турдан соң исәп. Ләкин безнең әле икенче турда бар, әле өченче турда бар. Барсы да алда әле. Икенче тур интернациональ жыр деп атала. Хәзер асылын аңлатабыз. Біз мәгълүм мәшһүр татар жырын алдык та интернет тәрҗемәче аша чит телгә тәрҗемә иттек. Шуннан соң янәдән татар теленә кайтардык. Хәзер инде сезгә менә оригиналь жырны текстка карап белергә кирәк кенә булачак. Монда инде авыр булыр дип уйламыйбыз. Беренче текстка игътибар итәбез. Күбәләк утыруга утыра чәчәкләр исләмә, мин дә син сагынганда, мен күбәләкләр түгәрәге сандугач теле ул җырлыймы? Тау астында салкын тию, мин карарга һәм өскә күтәрелергә телим. Күбәләк түгәрәге сандугач теле, күбәләк бик якын күбәләк утыруга утыра чәчәкләр исләмә, мин дә син сагынганда, минем күбәләкләр түгәрәге сандугач теле ул җырлыймы? Күбәләгем дигән. Күбәләк гөлләргә конса. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләм икән. Күбәләк гөлләргә кунса, гөлләр тибрәләм икән. Ул да мине сагынганда, күбәләгем түгәрәгем, асыл кышым сандугач. Фотосын җибәрәм икән. Җавап кабул ителде. Игътибар, хәзер дөрес җавап яңгырыячак. Әйе. Күбәләк гөлләргә кунса,
Сені сағынам, көбелегім төгер. Мен теге жыршылар, олар бүтін жерде жырлылар деп тұрам сіз. Тыныш қына... Мен тыныш қына, қорап қына отырға яратам. Шылай мені. Икенші композиция, шылай қазір аның текст рәушінде яңғыры яшақ. Сізге енді оригинал вариантны әйтірге, білірге керек болар. Әйдегі сіз таңлайбыз. Дуслар, ойнайлар һәм көләләр, мин көлүгенә түгел, мин ойында бернинди начарлык күрмәм ни булган. Белмәм, матур кызлар нигә шаяртасың? Йөрәгемне яндыра алмыйсың. Әйдәгез. Сіз матур қызлар. Бәйрәм бүгін, бәйрәсәдән мин белән бәйрәм бүгін. Сіз матур кызлар, Нигә шаярт? ник шаяртасыз? Иә. Йөрәгемнең җанларын аңламыйсыз. Бізге жырларға керекме? Білмеймін енді. Жырлай білесіз мүсің? Әйдегі жырласаңыз 2 бал. Міне сізге жырласаңыз 2 бал. Жоқ, бізге бал керектір, біз бұлай да жырлаймыз. Бізде бал. Әлі бал бермәйік, жырласын. Сіз матур қызлар, ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Бітті? Гүлсерин Абдуллинаның чиста тавышын ишету зур бәхет бит ул. Бәхетле кеше син Азов. Рәхмәт. Әйе, инде дөрес җавапны хәзер ишетәчәкбез. Шулай микән? Ник шаяртасыз, йөрәгемнең януларын аңламыйсыз. Афарин. 2 бал вәгъдә иткәнемчә. Ират үз сүзенә торырга тиеш. 2 бал сезгә. Тагын бер бирембез бар бит әле. Маргарита мәхәббәт чәчәге шартсыз мәхәббәт. Һәр вакыт сорауларга җавап эзли, бәлки аңа ошамыйдыр. Маргарита өмет чәчәге кояшлы ак уңыш китерә. Минем кебек яраткан соңгы кешегә кадәр сугыш. Маргарита минем чәчәгем, ул аны үз мәхәббәтенә бүләк итте. Мин бер кемгә дә әйтмәячәксен, мин аларга әйттем. Маргарита өмет чәчәге кояшлы ак уңыш китерә. Минем кебек яраткан соңгы кешегә кадәр сугыш. Маргарита кыр чәчәге якты булын күлдәге ул күргән һәр мизгелне хәтерли. Бергә бәхетле Маргарита. Маргаритка ул мәкшәшәгедер инде. Мәкшәшәг. Шулмы? Мәкшәшәг. Ничек җырланар Уф, мәкшәшәге? дип әйтмә Сен ярам. бастың бәйт. Уф, дип әйтмә ярам. Шул җыр менә. Мин беләм мәкшәшәге дигән җыр бар икән беләм. Мәкшәшәге. Алы тирәк. Ничектер шулай бугай. Шул җыр икән. Жоқ, мәкшәшәге тағын бірау бар. Юк, мәкшәш. Мәкшәшәген өздім ялғыш қына. Ансы да бар. Әйдәгез. Сіз мәкшәшәге турында, сезнең шират мәкшәшәге турында икенче җыр. Демеш шуларга беләм мин аңа белмим. Маргаритка мәкшәшәге түгелдер инде ул. Балалар, сездә инде бөтен өмет. Мәхәббәт, әйе менә. Өмет тә чәчәге, мәхәббәт тә чәчәге. Ромашкалар, өмет чәчәге, кояшлы бәхет өләшә. Нәрсе, менен сұрайсың, сен бастың бет сен жырла. Шулдыр деп ойлаймын енді. Шол. Ул шын Ират кебек хатын кызның менә теге раславында, пишет сугуында бик мохтаҗ шуңа. Һәр вакытта да шулай. Димәк, ромашкалар сөю чәчәге ул, җавап кабул ителде һәм дөрес җавапны хәзер без ишетәчәкбез. Анда сугыш дигән сүзләр бар икән име? Крәшә дигән сүз. Крәшә бит мәсәлән чит телләргә тәрҗемә итәсең, анда fight килеп чыга. Анда теге ишектер. Җавап кабул ителде, дөрес булды һәм инде сезгә 1 балл бирде әлеге вариант. Димәк, исәп 2-гә 2 әлеге турда безнең 3нче турыбыз бар. Үшінші һәм соңгы тур орттан алга дип атала. Хәзер инде без командаларга төрле җырлар тыңлатачакбыз, ләкин ул җырларны кирегә әйләндереп тыңлатачакбыз. Сезгә инде аның дөрес вариантын белергә кирәк кенә булачак. Беренче композицияны тыңлыйбыз. Алия Ришат Төхфәтуллин жыралы. Туй жырлары инде. Әйе, шулай инде шул. Тиңләдем. Әйе, тиңләдем дигән җыр.
Biz onu kabul ettik. Дұрыс ма? Kabul ettik. Hazır bilemiz. Dürüst mükemmel yok ekanin. Şimdi cevap ne? İşittik hele. Dürüst cevap. Индийский жырға шағайын. Şef Jürel. Не, Индийский ғашаған Индийский ғашаған Оленің айды. тембрін танып алдым. Şundan bildin. Иә, тембрдан таныдым. Дияра. Бұлай танымасайым. Келесі композицияны тыңлайбыз. Bu kirge eğlendirilmegen de köy. Әйе. Başınız bastı, Emilия сен басты. Эмилия басты. Ол Филус болғайын до. Филус Кагировның рейтім. Топенди жыры міне. Гәшерин, sizde başka variant yok edemezsin siz bit нәрсе? Филус Кахировты жерін ғана есіме түшіре алмайша отырдым. Biz devam ете алабыз. Шуңа басмайша отырған ем. Базмыша. Басмыша. Басмыша һәм базмыша. Басырга базмыша. Әйтегез, тыңлайбыз. Классик жыр дұрыс екен. Филус Кахировның міне киік қоз болмаса нендей жыр? Бұл сыңдыр шул сыңдыр. Мен күттім я деген хәреф, анда я деген хәреф ешітмедім. Шуңа Нендей я деген. Ой, яратмайсыңдыр, сыңдыр шул сыңдыр, язымышлар шулдыр, ялығышлары шулдыр. Мен уже үш я хәреф, мен дегенде я таба алмам. Шуңа я ізледіңіз. Я ізледім. Ой була бит инде ул. Дөрес җавапны шулай да без әйе, анда бит. Я ай була шул, әйе. Әйе, шул. Айны эзләргә калгандыр бәлки. Әйдәгез, дөрес җавапны ишетик әле. Ялгыш булмады, дөрес булды, Азат, дөрес булды. Исә бергә бер әлеге турда һәм тыңлыйбыз 3нче композицияны. Лисия Бәдретдинова су буенда ошек яна. Су буенда. Контонусяны. Нее баянда не мотивы. Ике якка да бер төрләре икән. Uşak yana, kim kabızgan uşaklı. Düşsəmərə su boyuna, dağlarının tut balaşaklı. Bərəngi kızdırganlar su boyunda. Kötü gitken vakitlar iskə düşə. Исәп 2-ге 1. Әлеге турда һәм киләсе сорау. Әйе. Тыңла жилні. Әйе. Гүлсерін Абдуллина һәм Азат Абитов. Мында әле җырлый да башламадылар. Каян шулай тиз белдегез? Аны. Бик озак кына башланмыйча
интегіп тұра тұрған жыр ол біздің. Нешексің ол яңғырайды? Сіздің тауышына іштесі келген ол жүрді. Сені әшәген яқтан көзім алмайым, шиғыр язам тайып яшымны, хисләрімні сейлін таң жеріне, кешлер жеткештің ла сен желіне. Міне бит нинди шәп дуэт келіп шыққан ешмасам, әйдегіз дұрыс жауапны да ишіттік енді біз оның дұрысын әйткен әлекен, шылай да біздің қоғиделер бойынша біз язманы да ишітірге тиіш біз әйдегіз тыңлайбыз. Бұл менің жыр, менің плейлистқа утра шағалып ләсә бір Амин. Амин, рахмет. Мен мұға ғашық болдым айрыша сіз міне үстеге өзіңіздің тауышларыңызына. Һәм енді біздің соңғы берім қолып бар аттыңдайбыз. Білмейм, Ильназ Бах. Ильназ Бах. Тегі жыры нешіге әлі? Шол енді. Знаменитый Шол жыр. бір жыр енді. Мінәжетке шаған еді. Мінәжетке. Енді, мәхабет жыры енді. Әйе, шол анда хотлар турында. Әйе, хотларыңны алам. Қадірлім. Нудан янам. Мен сені қаманда. Қадірлім деп аталам. Аңла йөрәгемне, тыңла йөрәгемне, үтінем ялварам, қаршы келмә инде. Қараңыз, сізге қосылып жырлағанда мен өзім де жырлай білем ке, бұқсымам шекелеп Жоқ, сіз вообще-то жырлайсыз. Ой, сіз әйбәт оқытушы шақырсың. Демәк, жауап қабыл етілді, һәм қазір дұрыс жауапны да ишете алабыз. Алло, Ильназ. Афарин Ильназға біздің халыққа әлігі жырны бүләк еткені үшін енді әлігі ерекні аңлау, Ильназның ерегін аңлау сізге 1 балл алып келді. Ғымуми есепке келгенде біздің 11-ге 5 есебі білән жеңділер. Азат білән Эмилия командасы һәм бүтін оқушылар да әлбәтте оларға афарин сізге. Біз енді шулай еттіріп, сізге оңышылар тілеп, һәм енді тамашашыларыбызға яқшы жырлар тыңлағыз деген тілек айтып, келесі шырашыларға қадар деп сау болашабыз. Сау болыңыз, достар!